Бүген Иске Кулатка районы Карамалы авылында яшәп килүче гүзәл ханым Забирова Әлфия Зариф кызы үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге бәйрәмдә барча туганнары, күршеләре, авылдашлары, гомумән аның җылылыгы тигән бар танышлары да олы шатлык хисе кичерәләрдер. Шуңа барчасы исеменнән дә яраткан тормыш иптәше Рафаэль Якубович, Тольятти шәһәреннән балалары Раил һәм Эльвира, барча оныклары, Щелково шәһәреннән мең рәхмәтле булган күршеләре Розилә һәм Илдар, Новосибирскидан Нәсимә, Тамышовадан Рөстәм һәм Флюра, Сызраннан Гүзәлия һәм Вилдан безнең тапшыруга язырга ашыкканнар. Хак Тәгаләнең олы рәхмәте булып, 60 ел элек Иске Кулатка районы Иске Яндука авылында гомер кичерүче Зариф һәм Бибинур Алтынбаевлар гаиләсендә 6 балалары арасында 5-нчесе булып якын кешебез дөньяга аваз сала. Саф күңелле, зирәк, тыйнак, шук һәм шаян кыз бала уңышлы килеш мәктәпне укып бетерә. Үз теләге белән Ульяновск шәһәрендә мәдәни мәгърифәт училищесын тәмамлап, юллама буенча Карамалы авылына китапханәче буларак эшкә җибәрелә. Нәкъ шул чакта ул мин аңа гомерлеккә язылып куелган кеше икәнен аңлап, матур гаиләбезне кырдык, ди Рафаэль абый. Алтыным минем уллы да, кызлы да итүче олы хәрефтән яраткан хатыным, Газиз әнкәй буларак яши. Улыбызны да, кызыбызны да чын кешеләр итеп тәрбияли алдык. Аллага шөкер, бүген чын бәхетле кешеләр буларак татлы оныкларыбыз Зарина, Ленар, Камилла һәм Самираны яратып үстерешәбез. Җир шарында иң җылы йөрәкле әни, бары тик ул гына бирә алган татлы назлы әбекәй ул безнең. Сөеклебез, бүген туган көнең белән котлап, иң мөһиме саулык телисебез килә. Чөнки син исән булсаң, безгә туган өебезгә кайтып, яңадан үзебезне балалар итеп сизергә мөмкинлек булыр. Бу исә без бәхетле булырбыз дигән сүз. Икенче теләгебез күңел күтәренкелеге. Картаям дип уйлый күрмә. Сиңа картлык елларына кадәр ерак әле. Көзгегә кара. Син бит яшь, матур, гаиләң тулы, балаларың тәртипле, оныкларың шат, шаян, исән һәм шук. Шатлыкларың күп булсын. Гаиләбезне кайгы хәсрәтләр уратып узсын. Әни дигән бөек исемеңне яклый алдың тормыш юлында. Бүген балаларың рәхмәт укый, беләбез ни барын уеңда. Сиңа Раббым озын гомер бирсен, фәрештәләр үзе сакласын, картлык көннәрендә бәлаларга тарырга газизым язмасын. Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагаш, безнең өчен бәхет син булгаш. Бүген гаиләсе генә түгел, алда итеп киткәнемчә, аны белгән бар халыкта шатлана торгандыр мөгаен. Әлфия безнең аңлатып бетергесез киң күңеле һәм олы йөрәге, дип дәвам итәләр Айнуллиннар гаиләсе дәвамы булган якын күршеләрегез. Шулай югарыдан язылган булгандыр. Без туган ягыбыздан ерак җирләргә чыгып киттек. Ятим булып калган йортыбыз, күршебез Әлфия белән Рафаэль карамагында калды. Өебезне дә, йортыбызны да алар үзләренеке сыман карап торалар. Соңгы елларда авырап куйган карт әниебезнең бер генә дә туган йортыннан китергә теләге булмады. Шуңа безнең өчен Әлфия бер туганыбыз сыман кадерле булып, әниебезне үз кызы сыман карады. Хәзер дә без озакка китеп торсак та, кайсы вакытта гына кайтмыйк беләбез. Безне җылы өйдә мунчалар ягып, шашлыклар кыздырып күршеләребез көтә. Шуңа туган йортка кайтып, мәҗлесләр үткәрергә, дугалар кылдырырга мөмкинлегебез булу да безне бәхетле кыла. Әлфия күрше авыл кызы булса да, бүген инде аның Карамалы белән тыгыз, өзлексез бәйләнеше бар икәнен әйтә алабыз. 40 ел буена бер урында китапханәче булып эшләп, актив кеше авылның мәдәни яшәешен барлап тора. Улылар да, кешеләр дә аның белән уртак тел табып, бар бәйрәмнәрне, көләү, сабантуй, иҗади отчетларны, дини мәҗлесләрне дә оештыралар. Өстәвенә, Әлфиябез ике дөньяны тигез күреп, Хак Тәгалә кушкан юлдан да атларга тырыша. Аллага шөкер, бүгенге көндә ул гарәп телендә бар дугаларны да укып килә ала. Аңа моның өчен күпләгән әҗер-саваплар язылсын. Бар тармакта да ул беренчеләр рәтендә. Иҗтимагый һәм сәяси эштән дә читтә тормый. Сайлаулар комиссиясының алмашсыз председателе да. Шундый активлыгы, бар кылган эшләре өчен дә авылдашлар исеменнән аңа олы рәхмәтебез.
Өйдә дә бит ул уңган коллы хуҗабикә. Кайчан килмә, аның өендә тәмле аш исләре чыга. Бар җире дә пөхтә итеп җыештырылган. Бакчасында җиләк-җимеш, күп төрле чәчәкләр үсеп тора. Күңеле матур кеше янына гел яхшы кешеләр генә җыела диләр. Хак сүзләр. Алтыныбыз, без барчабыз исеменнән дә сиңа кабат рәхмәт укып, иң җылы теләкләребезне генә юллыйбыз. Ихластан сиңа саулык телибез. Озын-озак еллар шулай матур гына, тату гына, бер-беребезгә ярдәм итеп гомер итик. Бер зур ишле гаилә сыман яшибез бит. Күпләре бу заманада андый татулыкка көнләшеп тә куя торганнардыр. Бәхетең артканнан арта барсын. Балалыкларың гел шатландырып торсын. Күршебезнең шау чәчкәле юбилее җитеште. Ул үзе татлы җимештәй алсуланып лапышты. Матурлыкка гел күмелеп, үтсен һәрбер көннәрең. Шатлыкларга гел төренеп уссын гомерләрең. Тормыш арбасы авыр ул, бер ялгызың тартмалы. Хатын-кыз икәнлегеңне кадерлебез онытмалы. Юкка гына узмаган ул үтеп киткән елларың. Күрәсеңме, янәшәңдә балалар, оныкларың. Хөрмәтләргә гел төренеп, дөньяның ләззәтен таты. Тимердәй таза һәм исән, имәндәй бул син каты. Кадерле Әлфия Зарифовна, якыннарыгыз сезгә ихластан бары бәхет теләп калалар. Үз теләкләрен матур җыр белән дә дәвам итәләр. Һәр бер елда каршылык без туган көннәр